Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Учушлар яңартыла. 22 июньнән Россия һәм Төркия арасында 32 шәһәрдән рейслар ачыла. Хәзер шәһәрдәшләр кайда ял итәргә оча ала. Татарстанда хәтер һәм кайгы көне билгеләп үтелде. Шәһәрдә нинди чаралар узды? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 30 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 6 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 23 июньгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 22183 очрагы билгеләнгән. Аларның 19850-се терелгән, 107-се узган тәүлектә. Учушлар яңартыла. 22 июньнән Россия һәм Төркия арасында 32 шәһәрдән, шул исәптән Казан һәм Түбән Камадан да рейслар ачыла. Бу хакта Росавиация хәбәр итә. Тиешле халыкара килешүләр булган очракта Төркия шәһәрләренә Казан һәм Бигеш халыкара аэропортларыннан да очышлар булачак. Шулай ук Төркиягә Мәскәү, Жуковский, Санкт-Петербург, Астрахань, Брянск, Владивосток, Владикавказ, Грозный, Екатеринбург, Иркутск, Калининград, Кемерово һәм Красноярскидан да очырга мөмкин. Моннан тыш Магнитогорск, Махачкала, Минераль Сулары, Түбән Новгород, Новосибирск, Омск, Пермь, Петропавловск, Камчатск, Ростов-на-Дону, Самара, Сыктывкар, Томск, Улан-Удэ, Ульяновск, Уфа, Хабаровск һәм Чиләбедән рейслар ачыла. Төркия кабадашык искәртеп узабыз, апрельдә очышлар ковидка каршы чаралар белән бәйле рәвештә туктатылган иде. Әмма махсус инспекция төркеменең Төркиягә визиты нәтиҗәләре буенча Россия хакимиятләре хәзер вазгыять яхшы якка үзгәрде дигән нәтиҗәгә килгән. Чикләүләр белән бәйле рәвештә Россия курортлары шыгрым тулы иде. Ил кунакханәләренә барлык юлламалар да сентябрьгә кадәр сатып алынган. Шәһәрдәшләребез кайда ял итәргә уйлый һәм яллар күпмегә төшәчәк, тулырак алдагы материалда. Неожиданно было в конце прошлой недели услышать, что Турцию все-таки открывают. И мы сейчас вот быстро-быстро начинаем собираться. Яна Грузия бүген чемоданнарын җыя, инде иртәгә иртүгел гаиләсе белән кояшлы Төркиягә очачак, юлламаларны куркып кына сатып алдык ди чаллы кызым. Чөнки әгәр дә алар Төркиягә оча алмаса, ялларын күчерергә туры килер иде. Бәхеткә каршы очышлар яңартылды, тик ялга китәр өчен туристларга ковидка тест тапшырырга кирәк. 2 ПЦР-теста на взрослых, детям до 6 лет тесты не нужны. Единственное, по прибытию нужно по 2 ПЦР-теста на каждого, то есть и на взрослого, и на ребенка любого возраста, чтобы прикрепить их к госуслуге. Когда летишь туда, ПЦР-тесты нужны на английском языке с синей печатью, с QR-кодом обязательно, чтобы они были в распечатанном виде. Россия һәм Төркия юлламаларына бәяләр бер үк төрле диярлек. Туристлык агентлыклары сайтларында 2 юнәлешкә дә тәкъдимнәр 100 000 сум тирәсе тәшкил итә. Тик Төркиядә бу суммага 5 йолдыз тәкъдим итсәләр, әйтик, Сочида 3-4. Турция любимый курорт. Почему? Он удобный для семей с детьми, он удобен тем, что все есть, ничего дополнительно не надо. Приехали, отдыхаем. А в России немножко у нас хромает сервис. Возможно, где-то. Но выбирая отели с высоким уровнем сервиса, с обслуживанием, вы его получаете. Вы платите так же, как в Турцию. Шикләрнең ачылуы Төркиягә юлламаларсыз да очырга мөмкинлек бирә. Сайттагы мәгълүматларга караганда, Бигеш аэропортыннан Анталияга самолетлар көн саен рейслар ясый. Билетларны 2 якка бәясе 23 000 сумга төшәчәк. Россия курорт шәһәрләренә килгәндә Сочи һәм Симферополь кебек иң арзанлы юнәлешләр 7-11 000 сум тора. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Бөтен ил хәтер һәм кайгы көнен билгеләп үтте. 22 июнь көнне иртәнге сәгать 4-тә Советлар Союзына фашистлар Германиясы солдатлары һөҗүм итә. Кисәдүсе сугыш башлана. Хәзер инде безнең өстебездә тыныч күк йөзе һәм без бу тарихны, безнең азатлык өчен көрәшкән кешеләрне хөрмәт итәбез һәм хәтерлибез. Шул очраклы Чаллының бер балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр дә тарихи датага кушылдылар. Малайлар һәм кызлар бийделәр, хәрби җырлар җырладылар һәм шигырьләр сөйләделәр. Әлеге танылган хәрби җырны мәктәпчә яшьтәге балалар 53-нче комплекс ишек алдында башкардылар. Күп кенә үтеп баручылар биредә туктап җырга кушылдылар, алкышларга күмделәр. Тәрбиячеләр сүзләренә караганда, бу концертка алар бер көн генә әзерләнмәгән, балалар бик дулкынлаган. От нас зависит, наверное, будут знать ли дети наше прошлое или нет, поэтому мы должны непосредственно детям это внедрить с самого детства. Поэтому детки разучили песни, мы подготовили такое небольшое мероприятие на базе нашего детского сада.
Патриотик тәрбия гаиләдән башлана дип саный күпчелек ата-аналар. Кичкенәдән үк балаларга туган якка, үз илең тарихына мәхәббәт хисе тәрбияләргә кирәк. Хәтер көненә багышланган акциядә 6 яшькә кадәр малайлар һәм кызлар катнашты. Чтобы наши дети знали, помнили нашу историю, как все это было на самом деле. 22 июня мы все знаем, да, что день начала войны. И хочется, чтобы память о тех трудных, тяжелых годах, дней осталась у наших деток. Бөек ватан сугышы һәр гаиләгә кагылды. Хәбәрсез югалган кешеләр саны төрле бәяләр буенча 1,5 миллионнан 2,5 миллионга кадәр җитәргә мөмкин. Розалия Фахруддинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Диңгез деликатесларын сатып алырга өлгерегез. Камчатка ярларынан уылды һәм балык сату күргәзмәсе Ирак көнчыгыш продукциясын кулай бәяләрдән сатып алырга тәкъдим итә. Сыйфатлы диңгез продуктлары бу катлаулы вакытта иммунитетны сакларга ярдәм итәчәк. Ярминкәгә Green сәүдә үзәгендә килергә мөмкин. Ассортиментта койнар һәм салкын ысул белән ысланган диңгез балыгының 35 төрдән артык түрі тәкъдим ителә. Бу файдалы микроэлементлар шул исәптән кыйммәтле омега-3 һәм омега-6 чыганагы. Новинкой нашей выставки продажи это икра нерки. Это новый улов, свежая, очень вкусная, слабо соленая. У нее изысканный вкус и много полезных микроэлементов. Күргәзмәдә тунец, нерка, кальмар, акбалык сатып алырга мөмкин. Даими сатып алучылар акбалыкның итендә кандагы холестерин дәрәҗәсен киметә торган матдәләр барлыгын белә. Шуңа да алар кабат-кабат килә ди сатучылар. Камчатка продукциясе арасында иң яхшысы әлбәттә чавыча. Здесь все очень вкусно. Беру в основном чавычу и белорыбицу. И очень хорошее обслуживание. Так люблю эту девочку. И все очень вкусно. По 3 раза прихожу за неделю. Вот на 6 тысяч купил. В гости поеду. И себе оставлю немножко. Не все же на мясе сидеть. Нужно и рыбу кушать. Чавычу брал тоже до этого. Белорыбицу брал, она понравилась мне. Решил опять белорыбицу взять. Ну вот по его рекомендации я решил взять белорыбицу. Кагыйдә буларак күргәзмә алучыга ук сатып алучылар чираты барлыкка килә, чөнки табигый диңгез ризыкларының тәме беркемне дә битараф калдырмый. Камчатка деликатесларын 27 июньгә кадәр бәяләргә мөмкин. Ярминкә күргәзмә көн сайын Green сәүдә үзәгендә 1-нче катта эшли. Һәм сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Укрепить позвоночник, улучшить подвижность суставов, почувствовать былую гибкость и легкость поможет программа «Здоровый позвоночник и суставы». Легкости вам и нового качества жизни. С 21 по 27 июня долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ «Вин», первый этаж.